Дәгенә Яшелүзән районының Уразлы авылында үзенчәлекле тарихи бәйрәм булды. Бирегә гомергә бердәм тату яшәгән, шунда туып үскән халык җыелган иде. Чараның үзәк темасы булып Уразлы авылының тарихы һәм шул тарихны төзегән күренекле кешеләр тора. Бәйрәмнең мизгелләрен Фәннур Хәсәнов һәм Ленар Хабибуллин да күреп кайтты. Авылның исеменә килгәндә, аны Износков шулай дип аңлата. Название от слова «ураз». Ураз – счастье, судьба. Уразлы – счастливый, долголетний. Мондай бәйрәмнәр үткәрүнең төп максаты да төрле чаралар аша авылларны саклап калу, тарихны барлау, гырыф-гадәтләрне торгызу. Казан Федераль университетының тарих фәннәре факультеты доценты Гөлшат Мустафина әлеге авыл турында бик күп мәгълүматлар җыйган. Чөнки Уразлы авылында аның бабалары яшәгән. Әлеге очрашуга бик күп яңа материаллар туплап алып кайткан. Bizden indi bu şuşunday məclisini biz tarihi məclis deyip aytır idim. İmamlar, alar, muldalar bit indi avulda bizden sami ataklı kişiler bulgandırız bit indi. Oylap qarasağız, adam balası tuğandan alıp mulla kirek, isim koşarga ilendirek adam mulla kirek. Kişini sınğı yolga zatqanda da alar indi harbisini okup kalıcı kişiler. Alar diristen de indi avulubuzda en ataklı kişiler bulgan hem bugünkü günde de bulup kalalar indi. Sonday bir iske çürü alarını bizning avulubuzning mollaların iske çürü beyremi bulayındı bu. Biraz tarih bitlerine küs salıyıq. Urazlı, Yeşilüzen şəhərindən tün yakın çıkışqa taba 34 şakırım yiraklıkta urnaşkan Tatar avulu. Dokumentlarda yazma çıganaklarda Urazlina deyip iske alına. 19. asırda xalq dövlət kristiyanları kategorisine qaragan. İginçilik, tirlikçilik, bal qırtları ürçetüğü, un tartu hem balta ıstalığı bilen şıgıllengənlər. Bugünkü gündə məktəb, jıynaq qına küp funksiyalı üzək xalıqqa xizmət etə, salkın sulu çişmə, kitapxana, məşid işləp gilə. Bu bizim avul köçürüp kelgen avul indi. Çoqandırıdan qasıp 1572 yılda Eromanах Раевский çoqandırğa tutangan bit indi Tatarlarını. Şolar mında urman bulgan. Mine şoldan alar bunda kelip çişmeni көргәннәр дә бunda çişme çıkkanı. Bunda kelip urnaşkanlar. Minde Devani'nin istelikleri saklana. Anda yazılgan Devani'nin bütün devatileri. Mine şonun anda yazılgan, şonun ismi şolay, benim ismi şolay. Bir isim anın etası Urazlı degen. Ayırmaça yazılgan. Urazlı'nın etiği Targunov. İki isimdir mi, familiyadır mı bilmem alayım. Allah kaçan göydün diyor. Targunov degen, işinin bile bitken. Mene ol Urazlı'nın anaklarının ismi Siskan, Miskau, ol Tatar'ın ismi tügül indi. Kayın çakkan isimler Sırau, bilmeyim. Соңгы yıllarda tarihi мәдәни истәлекләргә игътибар көчәеп китте һәм аларны өйрәнү дә актуаль юнәлешкә әверелде. Һәр авылның да үз музее оештырыла башлады. Бишекләр дисеңме, җынҗырлар әйберләр дисеңме, чигүле силгеләр дисеңме, иске самавырлар дисеңме, бөтенесен дә җыеп, менә шулай итеп урнаштырырга насыйп булды безгә. Бик матур килеп чыкты. Халык бик куанды. Лиза Гидулина әлеге авылда туып үсмәсә дә, бу авылны бик ярата, олылап кунакка кайта, чөнки әлеге авыл әнисенең туган ягы. Аның әнисе исемен йөрткән чишмә суына халык яратып йөри. Мин анда тумасам да, Уразлы авылында, ул миңа бик якын, бик кадерле җир. Чөнки анда үсте һәм туды минем әнием, һәм безнең нигез шунда. Шуңа күрә ул миңа үземә изге җир шикелле тоела. Алар көчле үзләренең алга таба карашлары белән. Авыл халкы борынгыдан эш сөючән һәм һөнәрле булулары белән аерылып торган. Авыл йөзен кешеләр билгели һәм авылның төп байлыгы аның тырыш, уңган, эшкерсез кешеләре. Шул бүген безнең авыл җирлегендә Уразлы авылында тарихи бәйрәм. Менә безнең монда иске мәчет инде, муллаларны барлыйбыз, хәзрәтләрне. Аннан соң менә шушы Уразлы авылында 20 ел Гомәр абый безнең
муллалык вазифасын башкара. Менә аны бүген без тәбрикләргә җыелдык. Аннан соң инде яшь буын бит инде тарихны белергә тиеш. Шуңа күрә менә шул исәптән инде Казаннан белгечләр дә кайтты. Халык барысы да көтте бу бәйрәмне. Авылыбызны торгызу ул безнең бит инде бурыч. Шундый бәйрәмнәрне алдагы елларда да үткәрергә насип булсын иде диеп, бәйрәмдә катнашучылар намаз укып дуга кылды. Бәйрәм уңаеннан шалынган кырбан итеннән авыз итте. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.